Өлкә районнарында татар теле һәм мәдәнияты көннәрен уздыру Ульяновск өлкәсендә узган гасырның 90-нчы еллар азагында башланган иде. Менә инде 20 елдан артык көз, кыш һәм яз айларында Ульяновск шәһәреннән авыл районнарына мәдәни десант төшә. Бүген ул 9 меңнән артык татар яшәүче Чардаклы районында уза. 42 мең халык яши Чардаклы районында, аның 9 меңе, 8 мең артык, 9 меңе татар. Шуңа күрә татар дөньясына Чардаклы районында хәзерге яңа администрация белән бик зур урын, бик бәя куела. Район мәктәпләрендә укучы малай кызларның 18%-ын татар балалары тәшкил итә. Ни кызганыч, татар авылларындагы байтак мәктәпләрдә ана теле бары тик түгәрәк һәм факультативларда гына өйрәнелә. Кайбер авылларда татарлар күп булса да, татар теле укытылмавы район мәгариф бүлеге җитәкчесендә гаҗәпләндерде. Әйтерсең лә, бу турыда ул хәзер генә ишеткән. Вопрос у меня возникает по Андреевской школе. Вот здесь директор как раз есть, может быть, она и добавит что-то. Вот здесь нету ни обучения, ни кружка. Детей татарской национальности 18 человек из 63. Это 28%, то есть почти треть. Вот здесь, наверное, был бы рационально кружок. Чардаклыда милли мәгариф тармагы буенча проблемалар байтак булса да, мәдәнияттә ул кадәр куркыныч түгел әлегә. Авыллардагы мәдәният йортлары каршында үзешчән сәнгать коллективлары һәр төрле түгәрәкләр һәм китапханәләр эшли. Яңа Кызылсу авылы шундыйларның берсе. Әниләр, әтиләр инде йортлар белгәннән эшләрне йоклап йөрибез. Киемнәрне кызлар үзләре свои деньги да, юк үз акчаларына сатып алып, материал алып, минем теща була инде. Районның иң зур татар авылы Үрәндә киләсе елда хәтта модель китапханә дә ачарга ниятлиләр. Аңа якташлары Габдулла Шамуков исемен биреп, ел сайын Шамуков укуларында уздырырга уйлыйлар. Создание модельной библиотеки, присвоение имени, это даст возможность нам создать такой небольшой литературный центр в Чердаклинском районе, литературный татарский центр в Чердаклинском районе. Кайбер авылларда мәчетләргә яшьләр йөрми дип зарлансалар, Чардаклы районында эш башкачарак икән. Бик күп мәчетләребездә яшьләребез йөри башлады. Аланнарыбызга өйрәтәбез безнең динебезне, культурабызны, телебезне, онытмасыннар, белсеннәр. Яшьләр дигәннән монда алар зур активлык күрсәтәләр. Һәр төрле социаль акциялар уздыру, мохтаҗларга булышу кебек чараларның башында татар егет кызлары тора. Без татар авыллары буенча йөрибез да. И шул инде безнең татар дин турында викториналар уздырабыз. Совет отцов белән авыллар буенча йөрибез. Кичкенә иптәшләребезгә бәйрәмнәр хутлыйбыз, сладкалар ясыйбыз, футбол уйныйбыз, мәч тибеп йөрибез. Бу көнне бәйрәмгә килүчеләр, алар арасында башка милләт вәкилләре дә байтак иде. Рәхәтләнеп татар халык ашларын татып карадылар, төрледән төрле күргәзмәләрне карап сокландылар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.